Salam dostlar, kalendarda 3-fevral hem minnan siңа salam topshiruvining bugun 2-чыгышы. Birinchidan tez ara bu ideyani o'z etib, jili qabul etuviniz uchun behisob layklaringiz ham kommentariyalaringiz uchun әлі улы рәхмәт bildirәсем килә. Икенчедән, бүгенге тапшырубызның да төп сәбәпчесе бар. Үзенең матур туган көнен, 3-февраль көнне бүген Зеленков Александр Александрович каршылый. Саша бүген безнең янәшебездә юк. Ул ерак төньякта, ягъни северда эштә дип язалар аның якыннары. Ләкин без аны шундый салкын көнне чын йөрәктән чыккан сүзләребез белән җылытасыбыз килә дип язалар әбисе Зәйтүнә Идрисовна, әтисе Александр Викторович, тормыш иптәше Әлфия Рустамовна, энесе Денис һәм сеңеле Элиночка. Кадерле балакайыбыз, яраткан абыебыз, матур туган көнең белән сине чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык исәнлек, саулык, гаилә бәхете, эшеңдә уңышлар телибез. Яшәшәңдә гел якыннарыңның булуын, бер кайчанда дошманнарга юлыкмавыңны телибез. Без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Син безнең күңел түрендә балкыган иң җылы һәм иң якты кояшыбыз. Балам диеп изелеп тора синең өчен йөрәгем. Белсәң идең безгә ничек бик нык синең кирәгең. Бәхетле бул, бер үк сиңа телибез гел уңышлар. Бу дөньяның ямен табып, шатланышып торышлар. Кадерле Александр Александрович, без дә якыннарыгызның бу матур теләкләренә чын күңелдән кушылабыз һәм аларның музыкаль сәламнәрен дә сезгә ерак төньякка җиткерәбез. Кыйынымда минем
кабат бары бер генә котлау хаты булды. Үзегезнең якыннарыгыз турында онытмагыз, дуслар. Тапшыру азагында иртәгә 4 февраль көненең һава торышы белән дә таныштырып бетәсе килә. Көн кыш өчен кабат бик уңай булачак. Бары 7-8 градус салкын, көн яктан искән җил белән тоташыр. Әкренләп яуган кар бу көнне үзенчә бизәр. Һава басымы терекемеш баганасының 752 мм тәшкил итәр. Шушындый һава шартларында озакрак урамда торырга, саф һава суларга тырышыгыз. Сәламәтлегегез өчен кирәкле һәм файдалы булыр. Бүгенгегә тапшыруыбыз азагына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр хуш, сау булыгыз.